Район басуларында будай, кукуруз, рапс, борчак һәм башка культуралар утыртыла. Быел механизаторлар язгы кыр эшләренә гадәттәгедән соңрак керешкәннәр, әмма бу аларга комачауламады. Кулай авыл хуҗалыгында да бертөкле һәм техник культуралар чәчүне төгәллиләр. Бу басуда кукуруз чәчү белән шөгыльләнәләр. Посев у нас плюс-минус 2 дня, завершаем. Имеем пашню 3200 гектаров, посевная площадь составила 1900 и осталось нам сеять 150 гектаров. 4 сеялки, помощников севщиков, если мы берем, то это получается где-то еще человек 8, камазисты на подвозе 3, вот примерно вот так. Общее у нас было к посеву 2160 гектар. Вот, на сегодняшний день мы посеяли где-то 1800 примерно. Вот, еще нам где-то осталось сеять гектар, где-то 350 примерно еще сеять надо. Механизаторлардан тыш басуда хатын-кызлар да эшли. Нина Капова йөк тияүче, ул трактор бункерларын ашлама һәм орлыклар белән төяп куя. Камерага сөйләшүдән баш тартты. Икенче сезон эшләвен сөйләгән. Җиңел түгел ди ханым, әмма күнеккән инде. Хуҗалыкта чәчү культуралары 2160 гектар мәйданны били. Табигать күзсезлекләренә карамастан, тиздән барлык кырлар да чәчеләчәк. Районның зур булмаган ферма хуҗалыклары барлык эшләрне дә төгәлләгәннәр инде. Калган оешмаларда шулай ук ахырына якынлаша.